Gaybe, sizin kaya площадкага. Выступать уже? Siz kaça avuldan? Biz zaten kemine demekinde. Daha indi kemine. Gülçeçekte mında mı? Yok, ayağa uğrağının kil almadı. Dostluk cemiyetine de kil elmedi. Yok, işe varıp halim bildim. Aha, şolay biz. 1-2 minut Татарстандағы татарларға сәлем айтыңыз әле. Мен Татарстаннан келдім. Қайсы ауылдансыз? Қайсы районнан мында? Biz Narimanski rayonu. Әйе. Kemine деген ауылда. Аштрхан өлкәсенең. Әйе. Бик зур сәлем кайнар Татарстанга. Әйе. Безнең яшлы Аштраханнан. Әйе. Сәлемет, сау булыгыз. Шундый матур бәйрәм. Сіз, әйе, сіз рахмәт. Сіз мында ғұрып-ғадәтләрне саклыйсызмы? Тормышка ашырасызмы? Ничек алар? Ничек уза бәйрәмләрегез? Татар бәйрәмләрен уздырасызмы? Бар. Менә безнең авыл фермерлар хәзер бәйтелгән. Карбыз балы, кавын балы, шундый яңа затлар әйбәт кенә сатып торалар барып. Бар. Тавык зат шундый. Хәзер рахмәт. Безнең авылда техник бар, шунда инде тавык. Авылыгызда күпме татар яши? Бездә 95%. Сездә авылда сабыйлар, балалар татар телендә укыймы бераз? Татар теле бар мәчеттә дә и факультатив школда да бар. Школда да бар, шунда укып йөриләр да? Күбенчә затны менә татар телен онытып баралар, потому что урысча барсы сөйли. Кыйынлык, аны инде без җома көнне дуслык җәмгыятендә дә үткәрдек. Biz йөреп, мен шундый чыгышлар ясап, йырлап, концертлар биреп, балаларга китерәбез. Мин дә тормышымда тоже кием урыс кешебездә, ике телдә сөйләп, алайны татарча йөртеп, менә Гөлчәчәк Рафатта примещете, яз буена йөреп, хәзер татарча шутырдап. Сез казымәсен уздырасызмы? Сабантуйлар уздырасызмы? Сабантуй уздырабыз. Казымәсе бездә алай түгел, бездә алай казлар. Бу хәләл җифетегезме? Мен bu ansamblenin Җитәкчесе да? Рәфкать Абдулманов. Быйниз Курайда уним балларны Курайга рәтә. Мин шуны Музыкаль школада. Рифкат инде сүзегезне белдерәмен, әйтеп үтәм. Әстерхан өлкәсендә бердән-бер музыка бирү мәктәбе бар. Риф Хасан Зайнуддинов безнең композитор бар иде. Ул җырлар, шигырьләр язып, Әстерхан ягын мактап инде шундый әсәрләр язды. Хәзер аның эшен Рифкат алып бара. Бик яхшы булган. Хәерлегә булсын. Шатлык ансамбль, авылдашлар дигән ансамбль җитәкчесе мен. Уже күптән Татарстанга килеп чыгыз концерт белән. Түгәрәк уенда фольклорный ансамбльдә Катнаштыгыз да? Катнаштыгыз. Бүләкләр алып кайттык, рәхмәт Казанга. Күбрәк элемтәдә торыгыз Татарстан белән. Ана былтыр менә артыгызда күрдегезме дә былтыр конгресс узды, съезды, татар конгрессын миндә рюкзакта язылганына. Шундый бәйрәмнәргә килсәгез. Юкка чыгып бара. Тел юкка чыгып бара. Сездә? Гырыф-гадәтләр юкка чыгып бара. Менә бездә саф татар авылы иде. Әйе. Балалар хәзер бик сирәк татарча. Кыйын дәресләрдә алып бару шәһәр Факультатив дигән дәрес фән булмаса, ул бер нәрсә дә түгел. Ул юк зат ул. Әйе. Фән кирәк. Әйе, уенга әйләнә инде, уенга әйләнә ул. Әти-әниләрдә уже йортта уже урысча. Гаиләдә урысча сөйләшәләр. Безнең өйдә тыялар, Оренбург өлкәсендә безнең Соль Илецкий район дигән авырның бер төбәгендә татар ие. Әти-әни мәрхүм бездә тыялар урысча, мәктәптә, урамда сөйләрсең, өйдә татарча сөйләшеп. Шуңа рәхмәт аларга. Үзем шул Кәмени авылда тордык, без тәнәфескә чыга идек. Әйе. Татарча сөйләйдек. Әйе. Хәзер балалары татарча сөйләсен, һәм карап тора, ул төшенми бер нәрсә дә. Менә алар аңлыймы хәзер теге глобализация? Төркиягә барса татар телен аңлыйлар сине. Казакстанга барсаң сине телен аңлыйлар. Азербайҗанга барсаң аңлыйлар. Аларга 4 тел дәме. Чит илгә чыкмыйчы булмый, чыгырга кирәк. Төрки дәүләтләренә барсаң аңлыйлар син татар телен. Мин Кипрда хатта Төньяк Кипрда татарча сөйләштем. 97 ел мине аңладылар төркләр. Аларга аңлатыгыз шуны. Кирәклеген. Ну, нинди теләшәк инде сезгә көрәшегез. Үзегездән да бик яхшы хәл түгел. Беләм, безгә басым ясыйлар. Әйе, яптылар. Хәзер 250 мең татарга Чаллы шәһәрендә бер мәктәп калдырдылар бездә. Әйтеп тә бетердегез. Минем дустым Аптырам министр образования шунарга баласын җибәрде, сабыйын. Килеп, абый, мин татарча укыйсым килә дип, шунда гына керттеләр, беләсезме? Татар үзе малайын, кызын мәктәпкә кертә алмый урыны юк, беләсезме? Чаллы шәһәр
шәһәрендә менә. Хәзер миңа шуланырлар тыңлап. Әсәхендә нәрсә булды? Казанда шундый Авырлык белән бара инде, авырлык бара. Но әлбәттә әйтеп бетәргә кирәк. Аны тырышабыз инде. Көрәшергә кирәк. Көрәшергә кирәк. Кануннар бит рөхсәт бирә, конституцияны ач та көрәшә бир менә шул канун Аны буенча. Игорь Владимирович үзе дә Сау булыгыз, рәхмәт сезгә. Уңышлар, исән сау торыгыз. Рәхмәт сезгә.